Assalamualaikum. Qadrli o'qituvchilarimiz, assalomu alaykum, hurmatli qonaqlarimiz ham habaqdoshlarimiz. Hammag'iz bayram bilan barig'izdilar. Bayram bilan barig'izdilar. Hürmetli dostlar, hürmetli ağayını, internattaşlar, biz elekki Qurayşılar, İşmahamet Ağa, Yulay, Azat, Arif, Enver Bey, her bizden Edem Ağa'yı alıştırıp dura, Allah'a şükür. 70. yılda, 1970 yılda Vladimir Lenin'in 100 yıllık yübileyini Başkırstan hükümetini tarafından şunday borus koyuldu. Sahnege, opera teatrına 100 Qurayşı sığarırga degen. Бұл вақытта Ғата Сүлейменов ағай, біздің Әдіхам ағай Искожин, бір yandan Мұхаммед ағай Қадырғұлов тырышлықтары менен сәхнеге біз 114 Qurayşı сығып бақтық. 114 Qurayшының 90%-тан ашуы біздің интернаттықлар болды, һәм түрлі жоғары оқу йорттарында біздің интернатты бітіп оқып берген студенттер болды. Алла берха Әнвәргә шундай теләктәр, аның да 100 Qurayшыһы булһын, һәм һәр вакыт Qurай яңгырап торһын. Әнвәргә. Şəxslərginə şəxs tərbiyəli ala. Bugünkü 60 yıllık beyiklikten biz nindey şəxslərдің güçlü başlangıç bulğanın, kimlərə yol көрһәткәнен күрә алабыз. Tantanabız түрендә hürmetli укытучыларыбыз, безгә белем бирдегез, тормыш аскыстарын тоттырдыгыз. Сезгә бурысыбыз зур, рәхмәтебез сикһез. Һезне оныту мөмкин түгел. Шундай остаздарыбыз булу зур бәхет. Без һезне сәхнәгә сакырабыз. Кадерле, якын, онытылмас кешеләребез. Рәхим итегез. Һезнең өчен йыр белләмәһен үзегездән укылсыгыз, Рәвилә Мөссәлимова тапшыра.
достар, бүгін байрам, гимназиялы юбилей кисәһе. Бүгін йылы сорашулар, матур истәлектәр, яңы пландар, көйініслі хәбәрдар күні. Бір минутқа ғына дөнья мәшәкатьләрен онытып, яшьлеккә кайтайык әле. Бір-бірімізді күрергә, сәламләргә ашыгайык. Кыскаһы байрам хөрмәтенә озын тәнәфес! Ура! Интернат кидәр озын тәнәфес! Мен бұл байрамды бик күтіп алдым, не үшін дегенде, мен әгәр дә бұл интернатқа мені ебәрмәһәләр, мен мында оқымағам. Мен шул районда өзімнің ауылда бригадир болып қалған болар едім. Мен мәктепті ташлап 43-сі, 44-сі, 45-сі ел бригадир болып эшләнем. Анда меннән дә грамотный кеше булмаган узгач, мен 6 класс уже бригадир болып эшләргә туры килде. Шуның өчен монда әсәйемнән һорап, без 8 бала, 2-нче укуша киткәндә 7 бала мені тотып ебәрделәр монда хөкүмәттең распоряжение белән. Монда килеп мен таптым үземнең өйдә, үземнең тугандарымды. Менің шуның өчен бүген мен бик бай кеше. Менің 8,000 якын хәйлуларым, агаларым, энеләрем бар. Мен аларга һәрберенә туган дип карайым. Бүгенге көндә мен монда килмәгән, күп килмәнләр. Менә безнең класстан гына 20-40-тан артык бала укып бетердек 10-нчы класста. 4 кеше. Калгандары ишетмәделәр микән? Мин һезгә битәгезгә тугандар, энеләрем, һеңлеләрем, һезгә күп итеп сәлам әйтәм, бәхет теләйм. Инде икенче ишетһәгез, килергә тырышыгыз. Менә бүген шундай зур байрам. Без бүген үзебезнең туй байрамы безнең. Шуны үткәреп йөрибез. Мин бик шатмын. Безнең хөкүмәткә бик зур рәхмәт. Мен интернатты 65 елда тамамладым, 1965 елда, 62 елда ингәйнем, 3 кенә ел укыным. Ләкин ошо 3 ел укуым зур тәэсират калдырды һәм бөтен минең киләчәк булмышымды билдәләне. Күп классташтарым белән аралашабыз, төрле шәхесләр, анда укытучылар да, врачлар да һәм башка белгечләр. Мәсәлән, Салих Хайруллин, ул автонормаль предприятиянең генераль директор орынбасары, йырчылар да бар, Нила Аллаярова, һәм бөтәһе уңышлы эшләйләр һәм яшьләргә өлге булып торалар. Укытучыларым Фарзина Файзовна, Аллаһка шөкер, исән-һау, бүгенге кисәлә. Мына Амина Курамовна бик ихтирам иткән укытучым вафат булып киткән үкенечкә каршы. Роза замана бик тә мин рәхмәтлемен, чөнки ул шул хәтле талапчан булды, безнең класс итәкче булды. Һәм математикадан тәрән белем бирде. Шулай бөтәһенә рәхмәтемне әйтәм. Һәм яшьләргә теләйм матур итеп укуларын, һәм бөтен шансларны аклаһындар. Һәм иң әйтер һүземне шул, техник белемгә ынтылһыннар, техник вузларга инһеннәр, һәм җитәкчеләр булһыннар. Директорлар, главный инженерлар һәм башка, банкирлар, бөтен үзебезнең сәнәгатьте үз кулларына алһындар. Рами Гарипов исемендәге ошо интернат мәктәптең премия лауреаты булуы белән һәр вакыт горурланам һәм шатланам. Икенче яктан, миңа ул интернат мәктәп шул ягы менән дә кадерле. Башкорт дәүләт университетында укыган сакта, онда мин тәүге үтеп үттем, практика дип әйтсәк була инде. Шунда әдәбият буенча, тел буенча дәресләр бирә торгайным. Һәм икенче, өченче ягын мәсьәләне әйткәндә, миңа интернат мәктәп гомерлек юлдаш бүләк итте. Ошонда укып чыккан, тәрбия алган Фәрдия Алибаеваны күптәр белә инде. Ул Башкортстанның атканыган мәдәният эшмәкәре, республикабызның Корсак театрында әдәби бүлеге мөдире булып эшләй. Һәм интернат мәктәптең һәр яһәттән
kişiler terbiyeleğine Respublika kolamında onu eğitip bitirlik, hile bitirlik tugul. Çünkü sol hatli her tarmakta bizim danlıklı etip maqtanıp hilerlik kişilerimiz, şahıslarımız var. Kişiler kim gine zuraygas bilim alıp işley başlagas kim gine bulmahan, ninde urundagına işlemahan ata-eselerden hum her kişinin urunun ikisinde okutuşlar, mektep bulurga teyir. Men özümden meni okutkan okutuşlar, Allah'ın barhanda bilem, beyleniş var. Şular birgen nega bilimge, terbiye, yol kurhatkenlerden men bik hurlanıp yaşayım. Rahmat, bu mektep işi de yangırahın, işlehin, kadrlar adırlahin. Havlık selmat.
бик күп һәләтле балаларың ил республика кимәлендә билдәле шәхестәр. Иң сагы улдарыңның береһе Рәми Гарипов. Илем, телем, халкым дип янды. Мәктәптән ныгынган милли рух уны илһамландырды. Ләкин шагыйрьгә милләтсе дигән мөһер басылды. Авызын ябырга, рухын һындырырга тырышучылар кыю йөрәкле, сәсән телле шагыйрьгә каршы ябырылды. Бер үзе калганда ла, үзен бирмәй, башын эймәй Рәми. Ике йөзле сәясәт ялсылары шагыйрьне бүгә алмай, әмма яндыра. Йондыз булып янды шагыйрь. Йондыз булып иле күгенә атылды. Халкы күңеленә ягылды. Дуслар менән гомер якты бакса, һүнмәслек дәрт тулы яшәвен, кайда гына булһак та без югалтмаек дуслык яшәвен. Таяныр безнең дуслыкка киң гүзәл туган илем. 1000 ел яшәп булганда ла мин яшәп туймас инем. Минем өчен кадерле укытучым Мәрьям апай. Мин Мәскәүдә әдәбият институтында, үлем һезнең янда, интернатымда, дусларым янында. Шул тиклем һагындым, ләкин һез артка карау, алга китү өчен көч бирергә тиеш. Шул сакта гына артка, үткәннәргә борылып карарга мөмкин. Миңа һез биргән белем, мәктәп интернатым биргән рух искиткеч ярдәм итә. Алтын сәскә күренән, бал кортындай ынйыямын. Ямында янлы ынйлардан, хуш етле бер кәрәс кыямын. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле ул, байда, ягымлы ла, кәм күрер уны тик кәм күңел. Әсәм теле миңа сәсән теле. Әсәм теле миңа сәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандым. Йөрәгендә халкы булмагандым. Кеше булырга ла хакы юк. Кеше булырга ла хакы юк. Шагыйрь исемен мәңгеләштерү максатында 10 ел әүвәл гимназияла Рәми Гарипов исемендәге махсус премия булдырыла. Был баһага яхшы укыган гимназистлар, алдынгы укытучылар, шагыйрьләр, тынгыһыз яшьтәр лайыклы. Беренче Башкорт Республика гимназиясының 60 еллыгы уңай менән Рәми Гарипов исемендәге премия шагыйрьнең классташы, 40 ел укытучы булып эшләгән Актирмә Республика милли үзәк итәкчесе Ләлә Гыйбадулла кызы Биишевага тапшырыла. Хәзер сәхнәгә гимназияның быел ансамблен сакырабыз.